Ой, хайырлы күн. Башкортостан, Татарстан. Мана орышларда буйдоймы, орыш нәрсәсең бу? Соргайды. Шулай үткәндә киткәндә. Шу җирне алам да искә төшә авыл. Үзебезнең авыл искә төшә. Бәләкәй чакта шулай барайык. Авылда кырларында йөрик. Или Шимешке басу булса, Шимешке Юлкырга барайык. Горох булса, горох артыннан. Мана шулай авылда рахат ие. Шундый хәл. Гомер үтте. Шундый хәл. Анан да маллар тагын пасутса. Нәрсәкә өйләнүсә, тиз. Шулай. Шундый хәл.